Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 16 март, сейшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда белербез. Мартның һәр 3-нче сейшәмбесендә халыкара социаль хезмәт күрсәтү көнен билгеләп үтәләр. Максаты социаль хезмәт күрсәтү оешмалары арасында тәҗрибә белән уртаклашу, сәясәтне билгеләү. Халыкара социаль хезмәт күрсәтү оешмасында 140-ка якын ил вәкил булып тора. Россиядә икътисади куркынычсызлык хезмәткәрләре көне. Икътисад җинаятьләренең күбесе авыр яки аеруча авыр дәрәҗәсендә оештырыла. 2011 елда икътисад куркынычсызлыгының баш идарәсе оешып, бүгенге көнгә кадәр икътисади җинаятьләргә каршы тора. 2014 елның 16 мартында Кырым ярымутрауы һәм Севастополь шәһәре статусларына кагылышлы референдум уза. Аның нәтиҗәсендә 90% тавыш бирүчеләр Кырымның Россия составына кергә теләк белдерәләр. Аның тавышын тамашачы шундук танып ала. Бигрәк тә халык җырларын йөрәге аша үткәреп, яраткан тамашачысына җиткереп белә ул. Озак еллар Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбльдә солист булып хезмәт иткән Татарстанның халык артисты Шамил ага Әхмәтҗанов шушы көннәрдә 80 яшын тутырды. Шамил ага Әхмәтҗанов бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, Шамил ага, исәнмесез? Илаһи. Исән сагына килеп җиткәнсез, бик шатбыз сезне күрергә бүген. Рәхмәт, үзем дә ашкынып килдем. Рәхмәт. Җырчының иң зур байлыгы ул инде әлбәттә аның репертуары. Сезнең менә репертуар туплаганда бер үзенчәлегез бар икән. Сез баштан җырның шигырен күңелгә салып куймыйчан, җырны өйрәнүгә керешми торган булгансыз. Менә бүгенге көндә кайсы иҗатчыларның, кайсы шагыйрьләребезнең иҗаты аеруча күңелегезгә хуш, кемнәрне укыйсыз бүген? Шигырияткә килгән вакытта авылдашым бар, Сания Әхмәтҗанова бар. Мин аның шигырьләрен бик яратам. Шул кадәр тирәнтен хис белән яза шигырьләрен. Резида Павалиеваның шигырьләрен яратадыр, хәтта аның шигырьләренә үземнең кызлар белән бергәләшеп көйләр дә язганым булды. Аннары инде былай мин аны мактанып әйтә алмыйм, мин бик артык укымыйм. Мин карап күз белән генә йөзеп кенә чыгам. Хәтерем әйбәт, Аллаһка шөкер. Кайда хәрефе төшеп калды икән, кайда өтүре калды икән дип алай шагыйрьләргә, язучыларга да минем бәйләнеп утыра торган гадәтем юк. Былай әдәбиятны бик яратам. Тукайның әсәрләрен кичкенәдән үк минем калбимә сиңгәннәр алар. Хәтта мин язучыларга да, шагыйрьләргә дә әйтәдем. Сез минем кадәр Тукайның әсәрләрен беләсез микән дип. Алар белмәгән шигырьләрдә миндә бик күп та. Чөнки без бәләкәч вакытта безне ана телендә бик нык өйрәттеләр, ана теленә. Менә ул тел байлыгы бездә зур булды, Аллаһка шөкер. Өйрәтләр дисез кемнәр? Әти-әнигезме, укытучыларыгызмы? Гаилә бездә дә, укытучыларыбызда бик көчле укытучылар иде. Аннары үзебезнең авыл мәктәбен тәмамлаганнан соң, җыйдан соң мин Арчараның Казанбаш мәктәбенә бардым. Анда да бәхетемә шундый кешеләр эләкте. Мөхәммәд абый Мәһдиев. Ул укытты безгә тарихны. Ул анда завуч иде. Аннары аның җәмәгате Хәләл җефете Лилия апа
минем класс җитәкчесе. Менә нинди бәхеткә ия булган кешеләр минем шушы диде. Арча ягыннан сез, без моны беләбез инде. Җыр телле кеше сез шул хәлек шаян тормышта. Авылдашларыгыз да шундый сезнең кебекме? Бөтенесе. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Телсез кешеләр бездә юк. Ана теле бездә рәхәтләндереп сөйләшә торган кешеләр. Алай кыланчык кешеләр бездә юк. Можно миңа по-русски говорить дигән кешеләр юк бездә. Шундый матур Ана теле бездә. Тикмәгә генә бу теге мактанып әйтү булмасын, Митем Шәрифнең бер ышкындырган сүзе бар, Тукай малае бит син дип. Чын мәгънәсендә үземне Тукай малае итеп хис итәм. Барыбыз эчендә үрнәксез, Шамил абый. Бәлки. Кызыгыз Чулпан, сезнең юлыгыздан китеп, җырчы һөнәрен сайлаган. Йыгынтысы нинди булды, әтиегез нинди роль уйнады дигән сорауга җавап бирде безгә. Әйдәгез менә шул видеоны бергәләп карап киттек әле. Әти нинди роль уйный дигәннән безнең тормышта, минем музыкаль тормышымда әлбәттә төп рольны әти уйнады. Әле ул бүгенге көндә дә әлбәттә карап бара, булышып бара. Кичкенәдән ул безгә миңа инде вокал ягыннан нигезне куйды, фундамент, ул бүгенге көндә дә эшли. Ул фундамент. Инде бу матур бәйрәм дигәннән бу чыннан да безнең гаилә өчен бик зур бәйрәм. Бик авыр ел үз барча халык белә, пандемия елы. Шуңа күрә Әминә дә котлый. Бу 80 яшь ул зур бәйрәм. Безнең гаилә бәйрәмбез, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Исән сау булу һәм яраткан иң кирәкле тормышта эш ул яраткан эш һәм ул аның бар. Аллага шөкер, һәм әтигә без иң зур теләгебез саулык һәм шул яраткан эше һәр вакыт үзе белән булсын. Без әтине бик яратабыз. Шундый матур видео язма, бу сезнең өчен шундый көтелмәгән сюрприз. Әминәгә дә, кызына да минем әнинең исеме Әминә. Әни истәлек итеп, Чулпан кызына да Әминә дип куйдырттырдым. Бик матур булган, бик матур, чын милли безнең өчен татар исеме. 26 яшыгызда сез Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә солист булып киләсез һәм 50 елга якын шунда матур хезмәт итәсез. Һәм бер әңгәмәдә тыңлаган идем, сез ансамбль минем өчен бу икенче йортым, туган йортым кебек кабул иттем дип әйтәсез. Бу бит беләсезме, коллектив эчендә җылы мөнәсәбәтләр булганда гына мөмкин. Менә бүгенге көндә алар белән элемтәдә торасызмы? Иҗатташ дусларыгыз белән хәбәрләшәсезме? Торам, чөнки мин менә хәзер 53 ел ансамбльдә эшли башлаганга. Әле дә шунда солистлар белән эшләтәм, аларга репертуарларны карашам, булышам, азрак җырлау усулларында үземчә үз тәҗрибәмнән чыгып өйрәтергә тырышам, ихлас күңелдән. Мин көнләшеп түгел җырчылардан, алардан әйтәм, миннән уздырып җырлап, минем шикелле генә җырламагыз, миннән уздырып җырларга тырышам. Көнчеллегез юк. Юк. Укучыларыгыз да бар бит, мактарлык укучыларыгыз да, шулай бит? Бар, Аллага шөкер. Әле менә үземдә аптырап утырдым. Шушы юбилей 7-се көнне иртән сагат 6-дан тотынганнар, төнге 12-1-гә тикле. Субханалла. Новосибирскилардан да аннары менә шул сөйләшеп аралашкач, әтисе белән дә бик дус булгач, әнисе белән дә Мөхәммәд абыйның Мәһдиевнең малае да Искәндәр дә шалтыратты Америкадан. Бик озак сөйләшеп утырдык. Шушы бу үзе бер бәхет бит. Синең хәлеңне белеп, сәламәтлегеңне белеп торучы. Әлбәттә. Булгач. Сезгә булган ихтирамны, мәрхәмәтне күрсәтү шулай бит. Аннар мин бик күп йөрдем. Чит өлкәләргә Сабантуй вакытларында тотадыр, Чулпан белән чыгып китәдер, Министерство культуры аша, Конгресс аша. Оннан да бик күп шалтыраттылар. Шушы тыңлаучылар.
кайсы Шиләбедән, кайсыдан да Новосибирскидан, бүтін Россия буенча җыелды. Тикмәгә генә, зая гына узмаган икән гомер дип Ул уйлап уйманса, утырдым. әлбәттә, әйе. Шамил абый, ә менә сезнең кебек шушлай тормышка карата, шушындый яшәү тәмен, яшәү дәртен югалтмас өчен ниләр эшләргә кирәк? Үз-үзеңне тәрбияләргә кирәкме тормышка карата менә шундый мөнәсәбәтләр булсын өчен? Яки инде шундый булып туырга гына кирәкме? Табигый булырга кирәк. Табигый. Табигый. Ул теге сабый бала шикелле самими булырга кирәк. Мин дә шундый, мин хәтта әллә нинди душман күргән кешеләргә дә кул бирәм, сәлам бирәм, чөнки мин бит дингә дә бик нык ышана торган кеше, Аллага шөкер. Мин бит үзем указны мулла малае, әнием 72 ел стабика булып торды авылда. Аллага шөкер. Ишке дөньям чиста. Балаларыгызга менә тормышка ничек яшәргә дип өйрәткәндә иң кыйммәтле дәресләрегез да шушлардыр инде, шулай бит. Әлбәттә. Әлбәттә. Шуңа күрә Чулпанга да күбрәк халык җырларын башкарырга кирәк дип үндим. Менә шу җырларны улырак, узынрак, аһәңлерәк җырларын дип Тамашачыга якын булсын өчен. якын булса, не такмакны аны кемдә булдыра? Ул бүген бар, иртәгә юк, ул такмак. Тегеләр тарихи, әгәр дә милләт исән калса, бу да исән кала. Бүгенге көндә нәрсәләр борчый сезне? Сез сәясәт белән гомумән кызыксынасызмы? Ничек кенә. 91 елдан кирип киттем мин сәясәткә. Чөнки минем ул гәпләшергә дусларым бар. Бигрәк тә бер йортта торгачыннан Фәндәс апа, Фәндәс абый Сафиуллин, Индус Таһировлар. Алар белән утырып та, аларны һәр аннары газеталардан карыйм, бөтенесен алып, бик нык борчылам менә бу тел турында. Нар тикмәгә генә менә ул кызымның кеше кызын адымнарга бирдем. Билингваль мәктәпкә. Әйе, шунда бирдем. Аз булса да ана теле эләгеп калыр дип. Абылай үзләре, Аллага шөкер, татарчаны бик яхшы беләләр. Бездә берәү әйткәне, бер кеше хатыны марҗа инде. Яшерен батырын түгел. Сүз чыккачыннан ничек беләләрме татар балаларын дигән. Беләләр, бөтен татарча белә. Миңа очрашырга туры килде аның бер малае белән. Автобуста барган вакытта мин татарча дәшкәнем. Я не понимаю, диде. Мин әйтәм, үз-үзеңне алдарга кирәк. Шу дөньяда дип. Бәлки алай яшәү җиңелрәк торган. Юк, ул авыр ул. Авыр хәл ул, бик авыр. Әгәр дә үзен шушы татар милләте дип торса, чөнки мин тарих җырларында тартып чыгарырга бик тырыштым. Монда бик күп бирдем бит. Бу теге Урта Азиялар буенча да, Төркиядә бик күп булдым, Гарәп илләрендә бик күп булдым. Менә шунда bunlar bir байдур дигән бер җыр эләкте миңа. Чулпанны өйрәттем дә, аннар бер заманны Чулпанны алып киттеләр. Нигә Рөстәм Нургалиевич та бардан да Төркмәнстанга, шунда башкарган улан теге. Анда шундый юллар бар. Үзбәкстан, Төркмәнстан уя курмышлар. Ана йордым Түркистанны бүлеп куймышлар ди. Үзбәк, Төркмән, Уйгыр, Татар, әзер bir байдур. Каракалпак, Кыргыз, Казак bunlar bir сайдур ди. Татар халкы бит югалган халык түгел, элегелектән бик халкы. Шушу бүтән төрки халык дөньясында урын алган. Әйе. Сезнең кебек менә шулай милләтпәрвәр кешеләр, сезнең кебек талантлы шәхесләр яшәгәндә әле милләтебездә яшәр. Иншалла. Озын гомер телибез сезгә. Әйе, һаман да шулай җыр телле булып калыгыз, шаян кеше булыгыз, безгә килеп торыгыз шулай, тамашачыларыгызны, җан атарларыгызны иҗатыгыз белән шатландырып яшәргә озак еллар насыйп булсын үзегезгә.
Ya Rabbi, şıraşıp tırga doğru kelsin. Bigirek de Ahmet Canı da betadı. Şu Miguel Korab oturadır hemen aytam. Barikan elbizin familiyaleşler deyip. Allah'a şükür. Bek zor rəhmətdən bir qat. Бүгінгі hürmetli tamaşaçılar менә шулар. Sizin белән сау булашабыз. Исән мин булыгыз. Selamet bolunuz. Terrez aşık bizimler sifteme kildeyke kugarsen Kildeyke kugarsen kilde sözüne kurasın Kugarsen gırlidir balasın uyatırga Elde yakın dostlarım var kümlemene yuvatırga Kugarsen gırlidir balasın uyatırga Elde yakın dostlarım kümlemene yuvatırga seni gidem havalarda ışıp yırsak ışıp silasır gidem Kugar seni gider bağlasın uyatırga Elde yakın dostlarım var kümlemene yuvatırga Kugar seni gider bağlasın uyatırga Elde yakın dostlarım var kümlemene yuvatırga Versinler yağlar, yağlar kıyada Versinler değgirler, aşık dostlar dünyada Versin lider bağlasın uyatırga Elde yakın dostlarım var kümlemene yuvatırga Versin lider bağlasın uyatırga Elde yakın dostlarım var kümlemene yuvatırga Туган тел иң татлы тел, туган тел иң тәмле тел. Тәмле диеп телен йотма, туган телне онытма.